Telecommunications hürmetli kollegalar, Selatliji 2020 yılı edu kampanyası başlanуына һәм 8-нче Самрух Республика күләм сәләтле балалар һәм яшьләр премиясын тапшыру тантанасына багышланган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге кунаклар. Игорь Владимир улы Смирнов, Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министры урынбасары вазифасын башкаручы, профессиональ һәм иҗади үсеш бүлеге җитәкчесе, Айгөл Таһир кызы Абдрахманова, Сәләт яшьләр үзәге директоры, Аяз Фәнис улы Ханафин, Сәләт яшьләр үзәге директоры урынбасары, Сәләтле җәй үзәге җитәкчесе һәм Рания Радик кызы Габитова, 8-нче Самрух ел премиясендә ел селекшн номинациясе финалисты. Айгөл, иң беренче булып сүз сиңа, гомумән 2022 елның кыскача гына нәтиҗәләре соннарда һәм Самрух хакында. Хәерле көн, хөрмәтле масса күләм медиа чаралары вәкилләре. Беренчедән, бик зур рәхмәт сезгә әйтәсе килә. Һәрвакыт сез безнең белән безнең эшчәнлекне яктыртасыз. Безнең һәм сәлкешләребез, әйтәйниләребез арасындагы булган шундый чылбырларны сез булдыручылар. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә һәрвакыт безнең белән булганыгыз өчен. Сәләт өчен 2022 ел тагын бер ел булды. Узган елны без гомумән сез беләсез, Сәләт хәрәкәте бер аланнан башланган хәрәкәт һәм узган ел безнең өчен 29-нчы сезон буларак билгеләнде. Узган елның җәендә 25 алан эшләп килде һәм алар Татарстанның төрле районнарында үзебезнең базаларыбызда һәм төрле район администрациялары белән берлектә үткәрелде. Шулай ук Чувашиядә, шулай ук Башкортстанда һәм узган елны беренче тапкыр Сәләтнең Сәләт Акбарс яшьләр үзәге ачылды һәм анда җәй көнне балалар өчен 3 алан эшләп килде. Һәм барлыгы шушы аланнарда һәм җәйнең иң кызу форум вакытында безнең якынча 18 меңгә якын кеше катнашты, сәлкешләр, әйдәманнар, устазлар һәм аларның ял итү мөмкинлеге булды. Бу җәйгә кагылышлы һәм шулай ук сез беләсез, ел дәвамында 50-дән артык зур проект тормышка ашырыла һәм аларның берсе менә иртәгә узучы Самрух ел премиясе һәм шушы премия бу елны 8-нче тапкыр үткәрелә. Анда 14 номинация. 14 номинациядә безнең финалистларыбыз көч сынашачак һәм иртәгә безнең премиядә 55 финалист билгеләнде һәм аларның җиңүчеләр исемлеге иртәгә билгеле булачак. Самрух ел премиясе билгеле бер нәтиҗә буларак тора. Безнең зур 2 ноктабыз бар. Җәй көне берсе ул форум булса, кыш көне инде традицион форматта менә Самрух ел премиясе. Анда без ел дәвамында сәләтне үстерүгә һәм сәләтне ныгытуда көч куйган шәхесләрне, командаларны барлыйбыз, аларга рәхмәт сүзләре җиткерәбез. Иң-иңнәрен сәхнәгә чыгып, Самрух сынын тапшырабыз һәм шулай ук билгеле бер нәтиҗәләрне ясау ноктасы булып тора. Барлыгы бу елны шушы 14 номинациядә катнашты безнең 24 районнан булган катнашучылар. Гаризаларга килгәндә аларның саны 100дән артык булды һәм инде сайлап алу этабыннан менә 55 финалист билгеләнде. Номинациялар традицион номинациялар да бар, ел саен узучы һәм яңа номинациялар ел саен без уйлап табабыз зур оештыру комитеты белән һәм иртәгә тагын 2 яңа номинация барлыкка килде. Алар махсус номинациялар итеп билгеләнде безнең һәм аларның исемнәрен бар тик иртәгә генә беләчәкбез. Һәм яшьләр сынаша торган номинациялар бар һәм инде үзебез билгеләгән әйтик ел устазы номинациясе, ел партнеры номинациясе бар. Нәкъ менә шушы сәлкешләр белән эшләүче шәхесләрне билгели торган номинация. Яңалыкларга килгәндә әйтеп уздык, менә шушы Сәләт Акбарс яшьләр үзәге ачылды Кырымда. Узган елны рәисебез, Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм абый Миңнеханов ярдәме белән шушы үзәк ачылды һәм аның катнашында шулай ук июль айында без шушы үзәкне ачып җибәрдек. Һәм анда Татарстаннан һәм Кырымда яшәүче ватандашлар катнашты. 14 яшьтән алып 18 яшькә кадәр булган яшьләр катнашу мөмкинлеге белән бүләкләнде. Һәм шулай ук безнең Чувашиядә Сәләт Батыр яңа үзәк ачылды. Аны без безнең иганәчеләр белән берлектә төзедек һәм шулай ук Чувашия районының Батыр администрациясе белән берлектә. Һәм бу җәйне ул үзенең беренче сәлкешләрен кабул итәчәк.
Кыскача әйткәндә шулайрак, һәм гомумән 2022 елның нәтиҗәләрен карар өчен сезгә тәкъдим итәсебез килә видео тасманы һәм анда бүтән саннар да булачак. Игътибар экранга. 1994 елда 65 бала һәм бер аланнан башланган сәләт хәрәкәте бүгенге көндә Татарстан гына түгел, татарлар яшәгән барлык төбәкләрдән килгән балаларга һәм яшьләргә зур мөмкинлекләр бирүче системага үрелде. 2023 елда сәләтнең 30-нчы сезоны үтәчәк. Хөкүмәтебез һәм шәхсән Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән 2022 елда сәләттә йөзләп проект тормышка ашырылды. 25 белем бирү сәламәтләндерү аланы эшләде. Болгар туган тел форумы оештырылды. 2022 елда гражданлык җәмгыятен үстерүгә Татарстан Республикасы грантын отып, Сәләт корпоратив университетының күчмә сессиясе үткәрелде. Казан 2022 елда Ислам хезмәттәшлеге оешмасының яшьләр башкаласы статусы кысаларында 72 илдән килгән 10 меңнән артык катнашучыны берләштергән 10 зур масштаблы чара уздырылды. 1997 елдан башлап без пиләргә кайтуыбызны дәвам итәбез. 2022 елда Сәләт халыкара яшьләр уку-укыту форумы 6 профильле смена форматында үтте. Форум дәвамында Пиләр җирлегендә жанлы Сәләт туры эфир студиясе эшләде. Меңләгән тамашачы Сәләт яңалыклары белән онлайн форматта таныша алды. Ел буена 30 меңнән артык язылучы социаль челтәрләр аша Сәләтнең барлык проектларын күзәтеп барды. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов катнашында Кырымдагы Сәләт Акбарс яшьләр үзәгендә беренче аланнар ачылды. Сәләт Батыр яшьләр үзәгендә төзелеш эшләре төгәлләнде. Татарстан һәм Башкортстан республикаларында Самара өлкәсендә 22 төбәк Сәләт клубы үз эшчәнлеген алып бара. 2022 елда Сәләтнең фәнни һәм уку-укыту эшчәнлеген бер мәгариф системасына берләштерүче проектлар буларак Академик Мәхмүтов исемендәге Фәнсар мәктәбе, аның республика күләм фәнни практик конференциясе, республика күләм Әнвәр Хәйри укулары, Бухараев укулары фәнни семинар хакатоны, Сонак лаб уку-укыту лабораториясы, Сәләт активы мәктәбе, Сәләт Олимп фән олимпиадаларына һәм бердәм дәүләт имтиханнарга әзерләү мәктәпләре уздырылды. Әйдәманнар мәктәбе Сәләтнең җәйге проектлары өчен йөзләп баш җитәк, укытучы, методист, 500 әйдәман әзерләде. Безнең фикер татар телендәге дебатлар лигасы кысаларындагы Ислам хезмәттәшлеге яшьләр форумының Евразия региональ үзәге белән берлектә беренче дебатлар чемпионаты үткәрелде. Мирах интеллектуаль клубы уеннары, Атлан клубы өстәл уеннары, Әдип Әлмир кубогына шахмат турниры, Бикмулин исемендәге республика күләм Бикафест яшьләр җыр шигърият фестивале, Латыфи исемендәге Сәләткә нур булган йолдызлар ачык әдәби конкурсы үз эшчәнлеген дәвам итте. Ел дәвамында эшләүче Фәнсар йолдызлы үзәкләрендә атна саен Сәләтнең төрле проектлары уздырылып килә. Сәләт йортын сәләтле балалар һәм яшьләр белән эшләүче заманча үзәккә әйләндерү эше алып барыла. Уңайлы, сыйфатлы, инновацияле виртуаль Сәләт дөньясы дип аталган яңа санлы платформаны кулланышка кертү процессы бара. 2022 елда әти-әниләре Сәләттә тәрбияләнгән мәктәпкәчә яшьтәге балаларны җыючы һәм үстерүче Бәләкәч клубы үз эшчәнлеген яңартты. Сентябрь аенда 1нче сыйныфка 15 яңа укучы кабул иткән Сәләт Асылташ мәктәбендә 3 сыйныфта 54 укучы белем ала башлады. Татарстан Республикасы рәисе кушуы буенча Казан, Алабуга, Яршаллы, Оттаныш, Түбән Кама һәм Әлмәттә полингваль адымнар мәктәпләрендә 17 Сәләт сыйныфы ачылды. 2022 елда Сәләт 20 меңләп баланы, яшьләрне һәм укытучыларны берләштерде. Шулай итеп, без бүген 2022 елга нәтиҗә ясыйбыз. Сәләт мөмкинлекләр мөхите. Акыл, рух, тел берлеге. Игорь, сүз сиңа.
Гомумән сәләттән үзеңдә чыккан кеше буларак, һәм хәтле сәләт яшьләр үзәгендә эшләгән кеше буларак, бу көндә син дә министрлык исеменнән чыгыш ясыйсың. Хәерле көн, бик зур рәхмәт оештыручыларга беренчедән әлеге конференцияны чыннан да сәләттән чыккан дип әйткәч, мин беренче ташуны уйлыйм, үзем дә әлеге хәрәкәт белән бергә үстем һәм бүгенге көндә яшьләр эшләре министрлыгында шуны алып барам һәм чыннан да сәләтнең тәҗрибәсе инде әйтеп киттеләр, киләсе елга 30 ел була. 30 ел эчендә җыйган шундый зур методикалар, эшчәнлек, ул әлбәттә республика күләмендә генә түгел, Рәсәй күләмендә дә зур урынны алып тора. Иртәгә нәтиҗәләр ясалачак, нәтиҗәләр ясарлык булмасалар ясалмас иде, шуңа күрә бу өлкәдә сәләтнең чыннан да тәҗрибәсе бик зур сүзе генә туры килми, зурны берничә кат әйтергә кирәк. Ул булсын җәйге ял, әлбәттә республика күләмендә 3000 бала гына бары, тик 3000 бала гына әле аланнарда ял итә. Гомумән форумнарны да исәпкә алсак, 18 меңнән артык бала Татарстан белән таныша. Татарстанның табигаты, аның горыф-гадәтләре, тел белән якыная. Шуңа күрә бу иң зур шундый адымнарның берсе, иң зур эшчәнлекнең берсе, ял белән берлектә татар теленә зур басым ясау. Бу беренчедән. Һәм әлбәттә күп кеше бит инде сәләт дигәч аланнар, лагерьлар, форумнар дип уйлый, ләкин без инде һәммәбез дә беләбез, ел дәвамында алып барыла бик зур эшчәнлек. Аланнар дигәч җәйне генә уйлар идек, ләкин ел дәвамында баручы проектлар, ел дәвамында баручы аларның форматлары бик төрле, ярышлар, уку-укыту сессиялары, очрашулар, фикер алышулар, алар барысы да сәләтне күп кырлы бүгенге көндә республиканың бренды булган оешмасы итеп күрсәтә. Һәм шушы проектларда, чараларда бик мөһим берничә максат күтәрелә, ул да булса яшьләргә кече яшьтән дип шул мәктәп вакытыннан мәктәптә бәлки бирелеп бетмәгән үсеш нокталары, аралашу, проектлар төзү, кайбер шундый татарча әйткәндә проектный менеджмент дигән шикелле әйберләрне өйрәтү бу бер. Икенчедән әлбәттә зур басым ясала телгә, чөнки нәкъ менә әлеге проектларда мәҗбүриләмичә телнең матурлыгын күрсәтеп, әлеге балаларда, телне белмәгән балаларда телгә мәхәббәт уяну, бу шулай ук шундый бик күренмәсә дә, менә күзеңне карап ачып карамасак, махсус эшләнелмәсә дә, ул бик зур урынны алып тора. Шуңа күрә бу сорау минемчә, бу сорау да түгел, бу юнәлеш сәләт эшчәнлегендә бик мөһим рольне уйный. Әлбәттә, әти-әниләр турында инде әйттеләр, бүгенге көндә әти-әниләргә балалары турында борчылмас өчен мин менә үзем дә шул хәрәкәттән булгач әйтә алам, курыкмыйча сәләткә җибәрә алалар, чөнки нәкъ менә монда бала үзенең вакытын күңелле һәм җиңел генә түгел, иң мөһиме файдалы итеп үткәрә. Шуңа күрә республика өчен дә беренче чиратта министрлык өчен, республика өчен һәм илебез өчен дә сәләт хәрәкәтенең эшчәнлеге, аның китергән уңышлары бик зур һәм без моның белән горурланабыз. Алга таба дагы 30дан соң 40 булыр, 40тан соң 50 булыр. Шулай дип мәңгелеккә барыр дип ышанып калдык. Менә дөресен әйткәндә бик күп сөйли алам, ләкин чыннан да хәрәкәтнең, аның оештыручыларының, актив катнашучыларның һәм әлбәттә сәл кешеләрнең керткән өлеше бик зур һәм аларга моның өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Аяз сүз сезгә 2023 елга җәй нинди булачак, якынча соннар, аланнар, ниндидер бәлки яңалыклар бардыр. Барысы да хәерле көннәр. Әйтеп киттеләр инде бу елны безнең 30нчы сезон һәм шуның белән бер рәттә бу җәйне безнең 30 аланыбыз үз эшен башлап җибәрәчәк. Җәйгә килгәндә гомумән без үзебез өчен безнең җәй инде көздән башлана дип әйтәбез, чөнки нәкъ менә октябрь аеннан башлап без үзебезнең әйдәманнарыбызны әзерли башладык, әйдәман яисә вожатый, һәм ел дәвамында аларны гына түгел, шулай ук баш җитәкләр белән дә бик тыгыз эш алып барабыз. Һәм хәзерге вакытта да нәкъ менә бу минутта дисәк тә, аларның эшләре бик кызу рәвештә бара. Һәм киләсе җәйдә безнең сәләт Батыр яшьләр үзәгендә Чувашия Республикасында 4 яңа смена узачак. Шулай ук Крым Республикасында узган елны әгәр дә 3 смена булган булса, бу
бу елны инде тулайым 4 алан узачак һәм Башкортстан Республикасында 2 алан узачак. Әлбәттә, үзебезнең яраткан республикабыз турында онытмыйк. Анда да безнең традицион рәвештә аланнарыбыз үз эшен алып барачак. Әгәр дә бала саннарына килсәк, ул аланнар эчендә 3500дән артык бала һәм инде безнең Алла бирсә форум белән бергәләп 18 меңнән артык бала булачак. Һәм хәзерге минуттан дип әйтә алам, портфолио сызык сәләт.ру сайтында нәкъ менә бу минуттан башлап безнең гаризалар бирү кампаниясе башланып китә. Һәм әгәр дә сез үзегезнең балагызны яисә үзегез бала булып безнең аланнарга киләсегез килә икән, безнең сайтка рәхим итегез, карагыз, аланнар саны күп, аларның профильләре дә бик күп. Үзегезгә ошаганын сайлагыз һәм Алла бирсә без сезнең белән җәй көне очрашырбыз. Рәхмәт һәм Рания, син финалист буларак гомумән сәләт хәрәкәтенә кайчан килеп кушылдың? Бераз гына үзеңнең менә шу тарихыңны сөйләп китсәң иде. Барызга да исәнмесез. Мин сәләткә 2019 елда килдем һәм инде 36 тапкыр сәлкеш булып йөрдем. Ул да булса җәйге аланнар, проектлар, күчмә сессиялар, семинарлар. 2020 елда мин сәләт ярышы аланында сары галстукка лаек булдым. Шул елны 7-нче Самрух ел премиясында ел сәлкеше номинациясе лауреат булдым. Бу ел юк инде үткән елда мин изгечле аланда волонтер булдым һәм активлыгым өчен миңа сәләт юллама бүләк итте сәләт шәхес аланына һәм инде бу ел мин 8-нче Самрух ел премиясында ел сәлкеше номинациясе финалисты. Нәрсә әйтәсем килә, сәләт минем өчен икенче дөнья, монда мин үземне таптым, яңа кешеләр белән дуслаштым. Һәм сәләттә татар мөхите, монда миңа бик ошый, һәм мин килдем дә, һәм монда калдым. Рәхмәт. Рәхмәт, шундый матур этаплы кыска гына тарих булды. Хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Әлбәттә, Татар-информ. Исәнмесез. Форумнар буенча нинди өлкәләргә быел багышланган булачак һәм ничә булачак алар? Ничек эләгергә? Бик зур рәхмәт сорауыгыз өчен. Бу елны форум, халыкара яшьләр уку-укыту сәләт форумы 6 смена форматында узачак дип планлаштырыла. Һәм ул форумның тематикалары узган елдагылар белән бер үк кала бу елны. Әйтик, иҗат биләр форум, информацион технологиялар биләр форум, традицион булган сәләт биләр форумы, шулай ук медиа биләр форум, лидер биләр форум, лидерлык потенциалын үстерүгә юнәлтелгән һәм шулай ук беренче смена безнең социаль күнекмәләр биләр форумы узачак. Һәрбер сменаның әйтеп уздык үз юнәлеше булачак һәм форумга эләгер өчен иҗат биләр форумнан кала барлык сменаларга безнең гаризаларны без кабул итәбез һәрбер районда урнашкан мәгариф бүлекләре белән берлектә. Мәгариф бүлекләре мәктәпләр белән, гимназиялар, лицейлар белән берлектә үзләрен актив катнашкан төрле олимпиадаларда, конференцияларда, ярышларда җиңгән балаларны туплаячак. 7-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр яшьләре туры килгән балаларны без җыячакбыз. Инде иҗат биләр форумы айрым гариза тутыру кампаниясе белән барылачак. Анда театр, бию һәм җыр сәнгатьләре белән мавыккан балаларны туплаячакбыз. Алар шәхси үз юлламаларын җибәрә ала һәм шулай ук алар коллектив буларак та катнаша алачаклар. Шушы иҗат биләр форумга гаризалар бирү кампаниясе безнең апрель аенда ачылачак. Аның турында барлык мәгълүмат сәләтнең социаль челтәрләрендә һәм рәсми сайтында булачак. Һәм инде
Бу елны шулай ук безнең шикләүләр булачакмы юкмы, без Роспотребнадзор дигән безнең дусларыбыздан көтәбез. Әгәр дә шикләүләр алынса һәм без кабул итә алачакбыз, шушы 7 көн өчен генә түгел, һәм гомумән бәлки бер көнгә махсус программага катнаша ала торган сәл кешеләрне, яшьләрне, әгәр дә андый мөмкинлек булачак икән, без аны һичшиксез булдырачакбыз. Барлык куркынычсызлык таләпләренә туры китереп, һәм аның турында шулай ук мәгълүматны безнең сайтыбызда эләшәкбез. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сорауларыгыз тагын булса рәхим итегез. Айгөл, гомумән менә киләсе сезонда ничә бала ял итер дип көтелә? Соннар. Безнең аланнарга гына килгәндә 3500-дән бераз гына 3600-гә килеп җитмичә балалар саны булачак. Безнең сәләтнең үзенең 3 төп базасы бар. Татарстанның Лаеш районында, Кама тамагында һәм Алексеевск районының Биләр җирлегендә, һәм шулай Кырымда һәм Чувашида. Бу безнең базалар. Шулай шушы базалар белән бер рәттән Саба муниципаль районы белән, Азнакай муниципаль районы белән аларның база нигезләрендә шулай ук берешәр смена узачак. Һәм шулай ук безнең бу елны Адымнар полилингваль комплексы белән берлектә аларның базаларында Казанда шулай ук Сәләт яр сәләт исемле сменабыз узачак. Менә шушы базаларда без кабул итәчәкбез безнең балаларыбызны. Һәм шулай ук Башкортстанда Туймазы районында Бабай утары исемле комплекста шулай ук без 2 сменага балаларны туплаячакбыз. Һәм шулай ук форум вакытында офлайн форматта 8000-гә якын сәл кешене кабул итәчәкбез. Һәм шулай ук онлайн җанлы сәләт проекты көн саен үз эшен шулай ук дәвам итәчәк. Һәм безгә килә алмаган ватандашларны без шушы җанлы сәләт кысаларында көтеп калачакбыз. Шуның белән бер рәттән 600-гә якын әйдаман катнашачак безнең аланнарда. Аларның яртысы тәҗрибәле, яртысы беренче тапкыр эшләячәк. Һәм шулай ук 100-дән артык баш җитәк, ягъни смена директорлары һәм өлкән әйдаманнары катнашачак. Һәм шулай ук аерым 50-гә якын методистны әзерлибез. Менә шушы 30 аланда уку-укыту процессларын алып барыр өчен. Һәм чакырылган экспертлар, кунаклар, спикерлар шулай ук шушы саннарга керә. Демәк, менә син әйтеп узган барлык Кырым, Татарстан, Чувашстан, Башкортстанда 3500-га якын бала ял итәчәк. Форум компанияләре вакытында 8000-гә якын. Әйе, офлайн форматта. Рәхмәт. Тагын сораулар булса, хөрмәтле коллегалар, сүз сезгә. Методистлар дигәндә, менә ел методисты дигән номинация уйлап табылган дип язган пресс-релизда методистларны ничек бәялиләр аларның эшчәнлеген? Мин җавап бирәм. Бу елны әйе махсус яңа номинация барлыкка килде, ел методисты. Методистлар безнең аланнарда инде күптән бар, ләкин аларны әзерләүдә без яңа дәрәҗәгә бераз гына күтәрелдек дисәк тә була, чөнки методистлар өчен аерым мәктәп булдырылды. Безнең әйдаманнар мәктәбе кысаларында баш җитәкләр мәктәбе бар, әйдаманнар мәктәбе бар, һәм хәзер методистларны да шулай укытабыз, һәм методистлар белән эшләүче укытучылар мәктәбе ачып җибәрдек. Ягъни менә шушы һәрбер сменаның үз тематикасы бар. Әйтик, информацион технологиялар булсынмы, телләрне өйрәнү булсынмы, һәрбер сменага туры килгән тематиканы нәкъ менә шушы методистлар карыйлар, төшкә кадәр булган уку-укыту процессын беренче очракта ничек үткәрергә, нинди дәресләр форматында, ачык лекциялармы булсынмы, мастер-класслармы, остаханәләр булсынмы, дәресләр булсынмы. Һәм шулай ук төшкә аштан соң булган күңел ачу спортив программада да менә шушы сменаның концепциясе, технологиялары дәвам итсен дип, тулаем шушы сменаның форматын булдыручы кешеләр, алар методистлар. Нәкъ менә алар методистлар методик материалларны ничек булдыралар? Укытучылар белән берлектә һәм инде сәләтнең булган тәҗрибәсенә таянып, безнең остаз
остазларыбызның булган тәҗрибәсенә таянып, чөнки һәрбер аланда төрле яшь чикләве куелган безнең. Һәм нәкъ менә 7 яшькә туры килгән программаны ничек булдырырга, нинди психологик һәм педагогик очракларны истә тоторга, ничек дәресләрне нинди узынлыкта ясарга, алар арасында булган тәнәфесләрне ничегрәк башкарырга һәм менә шушы барлык төшенчәләрне истә тотып, программаны файдалы, кызыклы һәм балалар өчен иң мөһиме куркынычсыз рәвештә башкарыр өчен безнең методистларыбыз эшли һәм аларның саны арта һәм аларның эш сыйфатларын да үстерәбез. Шуңа күрә аерым шундый акцент ясап, быелны шундый номинацияны булдырырга карар кылдык. Шулай да аларны ничек бәялисез? Аларны бәялибез, анда безнең нигезлемәдә барлык критерийлар да күрсәтелгән. Аларның берничәләрен әйтеп узам. Яңа методик уйланмалар һәм аларның сыйфаты аерым безнең жюри комиссиясе булды. Алар карадылар, алар белән таныштылар, сораулар биреп, җаваплар алып, үз балларын куйдылар. Шулай критерий буларак Аяз бәлки өстәп китәрсең. Гомумән әйткәндә, бу номинация буенча һәм гомумән Самрух ел премиясендә катнашу өчен беренчедән алар үзләренең гаризаларын җибәрделәр. Шуннан соң җибәрделәр безгә үзләренең портфолиоларын. Нәкъ менә шул портфолио нигезендә беренче этап узды. Шуннан соң безнең нәкъ менә бу номинациягә килсәк, 5 финалист билгеләнде. Һәм инде теге финалы дип әйтим, тагын бер этабы Сәләт йортында узды. Анда иң беренчедән алар күрсәттеләр үзләренең үз презентацияларын, гомумән тормыштан нәрсә белән шөгыльләнәләр һәм гомумән Сәләттә үзен ничек күрсәтәләр. Һәм икенче этап буларак алар үзләренең аланнарында булдырылган уку-укыту программаларын тәкъдим иттеләр. Һәм шуннан соң инде Айгөл апа әйткән критерийлар буенча аларны карап чыктылар һәм иртәгә алай берсә без бу номинациядә җиңүчене беләчәкбез. Демәк, исегезгә төшерәбез, иртәгә кичке сәгать 6-да пирамида күңел ачу комплексында 8-нче Самрух ел премиясын тапшыру тантанасы булып узачак. Шуңа күрә кызыксынучы барлык коллегаларны анда көтеп калабыз. Сораулар яңадан булмаса, оештыручыларга уңышлар. Иртәгәсен чыннан да бик зур чара көтә һәм бик күп эмоциялар ташкыны, гадәттә ул шулай була торган иде пирамидада. Алга таба да киләсе җәйләр уңышлы һәм рәхәт итеп усын. Сезгә уңышлар. Бик зур рәхмәт сезгә, безне һәрвакыт рәхәт итеп кабул иткәнегез өчен. Рәхмәт.